Хәйрле кич, Интер каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнмәскә, Түбән Камада салкын тип авыручылар саны артуы күзәтелә. Ветераннар, махсус операциядә катнашучылар һәм волонтерлар ватанны саклаучылар елына йомгак ясалды. Борчыган сорауларны уртага салып, шәһәр администрациясендә строитель бакчачылык ширкәте активистлары белән очрашу узды. Хезмәттәшләре, дуслары һәм балалары аңа зур хөрмәт белдерәләр. Аларга исәнлек саулык бәйрәме белән тагын да безне шулай шатландырып торсын. Анастасия Усачевага 90 яшь тулды. Бүләкләр җыела, Гыйбадуллиннар гаиләсе Кыш бабай ул акциясендә катнашты. Бөтен ил өчен мөһим ел Түбән Камада ватанны саклаучылар елына йомгак ясадылар. Чара кысаларында геройларга хәтер тугры фестиваленең гала-концерты һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Шулай ук ветераннар, махсус операциядә катнашучылар һәм волонтерлар эшчәнлегенә дә зур игътибар бирелде. Бу хакта алдагы материалда. Бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары, сугыш хәрәкәтләре ветераннары, булачак солдатларга горурланып карыйлар. Ватанны саклау, тормышның кыйммәтен һәм якыннарын янына кайту хисләре әлеге Түбән Камалылар өчен яхшы таныш. Махсус операциядә катнашучыларга рәхмәт сүзләре белән Радмир Биләев чыгыш ясады. Күптән түгел әлеге каһарманнар алгысызлыкта иде, ә бүген безнең арада хәзер яшьләргә патриотик тәрбия бирүгә зур өлеш кертәләр. За всем этим стоит будущее нашей России. Россиянең балаларыбызның киләчәге һәм дәүләтебезнең бәйсезлеге сезнең тырышлыгыгыздан тора. Без бүген Бөек Ватан сугышы елларындагы кебек үзебезнең мәнфәгатьләребезне, киләчәгебезне яклыйбыз. Һәм булар барысы да безнең геройлар, каһарманнар тарафыннан эшләнә. Менә монда залда махсус хәрби операциядә катнашучылар бар. Әйдәгез аларга аерым кул чабыйк. Тылда да зур эш алып барыла. Волонтерлар һәм битараф булмаган шәһәрдәшләр гуманитар ярдәм җыюда катнашалар. Маскировка челтәрләре, исән калу беләзекләре үрәләр, окоп шәмнәр ясыйлар, мендәрләр тегәләр, оек башлар бәйлиләр. Балалар рәсемнәре һәм хатлары аерым игътибарга лаек. Моны үз чыгышында Газинур Сидыйков билгеләп үтә. За текущий год было сделано очень много. Залда волонтерлар күп, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алгы сызыктагы егетләргә сезнең теләкне тою мөһим. Бу аларга көч өсти, җиңүне якынайтырга ярдәм итә ди Түбән Кама муниципаль районы хәрби комиссары. Түбән Камада ватанны саклаучылар елына йомгак ясадылар. Әлеге уңайдан геройларга хәтер тугры муниципаль фестиваленең гала-концерты узды. Шушы тынлыклы басар өчен мин син яратып җырлый торган җырларны кушам. Үзем кушылып җырлап җибәрәм. Яшәп калыйк, яшнәп калыйк. Бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Түбән Кама районы башлыгы Радмир Биләев җиңүчеләргә дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырды. Хәрби хәрәкәтләр ветераннары, махсус операциядә катнашучылар һәм волонтерлар да игътибарсыз калмады. Түбән Камада салкын тип авыручылар саны артуы күзәтелә. Роспотребнадзор яңа мәгълүмат бирде. Эпидемия чигеннән артмый. Соңгы атнада 120 кешедә грипп вирусы ачыкланган. Бу сезонда Гонконг гриппы теркәлә. ОРВИ белән авыручылар саны да артуы теркәлә. 1200 очрак ачыкланган. Узган ел бу чорда авыручылар саны күбрәк булган. Роспотребнадзор хезмәткәрләре авыру сәбәпле 20% бала мәктәпкә килмәсә, сыйныфларны дистанцион укуга күчерергә киңәш итә. Шулай 16 мәктәптә 90 сыйныф онлайн белем алуга күчерелгән. 5 мәгариф учреждениесе тулысынча карантинга ябылган. Үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнмәскә киңәш итә табиблар.
Насослар сатып алу ихтияжы, электр белән тәэмин итүнең җитәрлек булмавы, чүп-чарны даими чыгармау. Бакчачыларның сораулары күп җыелган. Шәһәр администрациясендә строитель, башкачылык ширкәте активистлары белән очрашу узды. Үтә күренмәле хисап булмау сәбәпле Түбән Камалар гамәлдәге рәисне яңадан сайлау теләге турында белдерделәр. Әгъзалык взнослары буенча бурыч проблемасы кузгатылды. Бүгенге көндә ул 7 миллион сумны тәшкил итә. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Шакиров халыкка барлык мәгълүматны биреп, ачык җыелыш оештырырга һәм Эчке эшләр министрлыгы вәкилләрен чакырырга тәкъдим итте. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Керәшен җәмгыяте вәкиле, Сүрәкә халык ансамбле һәм Каму таңнары әдәби берләшмәсе әгъзасы зур юбилейын бәйрәм итә. Анастасия Усачевга 90 яшь. Хезмәттәшләре, дуслары һәм балалары аңа зур хөрмәт белдерәләр. Үзе кечкенә булса да, йөрәге зур диләр мөхтәрәм шәһәрдәш турында якыннары. Юбиляр күпләргә үрнәк. Җәмгыять тормышында актив катнаша, иҗат белән шөгыльләнә, тирә-юньдәгеләрне үзенең күңел көрлеге һәм тормыш сөючәнлеге белән сөендерә. Керәшен халык ансамбле юбилярны җыр-биюләр белән каршы ала. Анастасия Усачева әлеге коллективта 40 елдан артык Сүрәкә дигән исемне дә ул кушарга тәкъдим иткән, иҗаты белән һаман да сөендерә. Мин Анастасия Тимофеевна белән Сүрәкә ансамбленә килгәч таныштым. Ул бик мәрхәмәтле, киң күңелле кеше. Ул шулай җырлар яза, шигырьләр яза. Мөмкинлекләр булган саен төрле концертларда мин аның җырларын бик рәхәтләнеп җырлап йөрим. Анарга исәнлек, саулык бәйрәме белән тагын да безне шулай шатландырып торсын. Бик көчле кешеләрнең берсе. Гәүдәсе бәләкәй булса да, йөрәге бик зур. Аңа бүген иң яхшы теләкләр. Ходай әле тагы гомерләр биреп, шушылай исән сау булып, үз аягында, шушы чиста башы белән озын-озак итеп гомер итәргә язсын. Зур юбилей уңайнан хезмәттәшләре, дуслары һәм якыннары Анастасия Усачева иҗатына багышланган кичә оештыралар. Бәйрәмдә аның шигырьләренә язылган җырлар яңгырый. Һөнәре буенча Анастасия Усачева укытучы, педагогик стажы 52 ел, хезмәт ветераны медале белән бүләкләнгән. Каму таңнары язучылар берләшмәсенең актив әгъзасы да. Юбилярның 10 китабы дөнья күргән, тагын 3 басмалык шигырьләрем бар ди шагыйрә. Хезмәтләрем белән горурланам. Һәр вакытта үземнең эшләгән эшләремә нәтиҗә ясап баручан идем. Һәрбер эшнең нәтиҗәсе минем шигырьләремдә чагыла. Үземнең авыр тормышларымда, шигырьләремдә чагыла. Шулай итеп мин әкрен-әкрен баскычтан баскычка бара-бара менә инде быел 90 яшемне тутырдым. Мин горурланам. Бу 90 яшемә җитү белән алга таба да әле картаерга исәбем юк. Хезмәтнең тәмен, тыныч тормышның кадерен белеп яши сугыш чоры баласы Анастасия Усачева. Ачлык, авыр балачак кичергән Түбән Камала хәзер якыннарының кадер-хөрмәтендә яшәү белән бәхетле. Ул күлмәк саклана хәзер минем сандык төбендә. Сагынганда алып карыйм, яшь аралаш бүгендә. Дөньялыктан китсә дә ул тели сыман игелек. Төшкә кергән сайын алам, шул күлмәген иң элек.
Яңа ел алдыннан һәр баланың теләге чынга ашырга тиеш. НТР Медиа холдингы оештырган Кыш бабай бул акциясының максаты әнә шул. Бүген тылсымчылар ролендә Гыйбадуллинлар гаиләсе. Әтиле кыз татлы күчтәнечләр алып килделәр. Теләкләре изге, мохтаҗ булган түбән камаларга мөгъҗиза бүләк итү. Хәйрия акциясында катнашырга теләсәгез, бүләкләрне Химиклар проспектындагы 64А йорты адресы буенча алып килә аласыз. Яңа ел күчтәнечләре 23 декабрга кадәр кабул ителә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.